Зор сәлем сізге, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. ТНТВ каналында иң яшьләрчә вә заманча яшьлек тавышы хит парады стартыла. Бу атнада кайсы җырчы белән саубуллашырбыз да, кайсы җырчыны каршы алырбыз. Катнашучыларыбызның ниндирәк яңалыклары бар, бик тиздән белербез. Шулай итеп, башлыйбыз. Яшь, ләкин танылган җырчы кызыбыз Илүзә Гайсина бүген хит парадтан төшеп кала. Илүзә, синнән яңа җырлар, яңа хитлар көтеп калабыз. Уңышлар сиңа. Хуш киләсең, премьера. Яңа җырны бергәләп каршы алыйк. Игътибар экраннарга. Çıktım, sensiz min bir üzüm, birişmezken jilge kirek tüzüm. Barır yolum yırak, barır yolum uzak, etmeyim ele birni küngel yesak. Adaşmam, bir kaşan adaşmam, gözlerim yumsam da yol ne sataşmam. Yangırlar, buranlar, jeylerin tuzanlar, karşılık bulsun deyip elle tuzganlar. Maksatqa jitkəndə, sağdaşını qaldıram şul ütkəndə. Min hisli, min köşlü, şaqıra kiləşək, matur kiləşəkni min kürəşək. Adaşmam, bir qaşan adaşmam, gözlərim yumsam da yol nə sataşmam. Yangırlar, buranlar, jeylərin tuzanlar, qarşılıq bulsun deyip elle tuzganlar. Adaşmam, bir kaşan adaşmam, gözlerim yumsam da yol ne sataşmam. Yangırlar, buranlar, jeylerin tuzanlar, karşılık bulsun deyip elle tuzganlar. Adaşmam, bir kaşan adaşmam, gözlerim yumsam da yol ne sataşmam. Yangırlar, buranlar, jeylerin tuzanlar, karşılık bulsun deyip elle tuzganlar. Adaşmam, bir kaşan adaşmam, gözlerim yumsam da yol ne sataşmam. Yangırlar, buranlar, jeylerin tuzanlar, karşılık bulsun deyip elle tuzganlar. Dostlar, sizga bir big shop мәгълүмат бар. Бик тиздән, ягъни 22 сентябрьдә Казан кинотеатрларында Красная шапочка фильмының премьерасы булачак. Әлеге фильм Барс Медиа компаниясының якын дусты Лина Арифуллинаныкы. Әлеге шәп премьерага барыгызны да чакырып калабыз.
muhabbetin şen bulsa kırış. Рамил Рамиля Хайретдиновларның яңалыкларына килгәндә, күптән түгел Рамиләнең туган көне булып узды. Шул ук көнне яңа җыр һәм клиплары дөнья күрде. Рамиләне узып киткән туган көне белән гаиләгезне, премьерагыз белән котлыйбыз. Хәзергә бергәләп сезнең җырыгызны тыңлап узыйк әле. Сәгатьләр, еллар күп миңа, туялмам сине күреп. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай, Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай, Ходаем тарафыннан. Saklarımın isimde aman süzülerinde basıman. Узакламам юлларыңа, каршыңа үзем чыгам. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай, Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай, Ходаем тарафыннан. Син миңа, Миңа, мин сиңа, мин сиңа, син миңа, син миңа, мин сиңа. син миңа, Миңа, мин сиңа, мин сиңа, син миңа. син миңа, мин сиңа. Еллар иртә була алмас, саклармын күңелемдә. Ышанырсың хисләремнең вакытлы түгеленә. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай, Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай, Ходаем тарафыннан. Алдағы катнашучыбыз Илфир Балагуддинов ныклап тұрып ижадка чумган ул. Репетициялар, чыгышлар, шулай ук Илфирның әле яңа җыры белән клипы да дөнья күргән бит. Премьераң белән котлыйбыз син, Илфир. Концертларың белән Татарстанда да көтеп калабыз. Ерақларга китеп яши торгач, әллә тормыш басамы кешене. Нинди хәлләрдә генә булсаң да,
taşılanmağız. Etkeyen keyni yalğız qalıdırmağız. Yürek yılasın bir epke şehitken, yakınlarını bir payşan yoğaltmağız. Yürek yılasın bir epke şehitken, yakınlarını bir payşan yoğaltmağız. Bolan koytır deyip dilimeret, taşı beğireli bulmağı şübürük, koytıp gite gözünde bir güret. Tuğan yurtnuz inhar taşılanmağız. Etkeyen keyni yalğız qalıdırmağız. Yürek yılasın bir epke şehitken, yakınlarını bir payşan yoğaltmağız. Tilmirtmәгез zinhar etkilerini, tilmirtмәгез siz zinhar enkelerini. Hürmet kurmuşa girmesinler alar, bir berilgen şuşu gaziz ömürlerini. Tuğan yurtnuz zinhar taşılanmağız. Etkeyen keyni yalğız qalıdırmağız. Yürek yılasın bir epke şehitken, yakınlarını bir payşan yoğaltmağız. Айгөл Закиржанова шулай ук концертлар сезонын башлап җибәргән. Төрле авыллар, районнарга барып, тугры тамашачыларын сөендерәләр алар. Әлеге концертны тагын кайсы якларда күрәсегез килә? Айгөлнең үзенә языгыз. Ә без әлегә аның җырында тукталыйк. Жайылы юл, үйге елетуші юл ол. Ең жылысы, ең назылысы, әліне сыйпағаны қол ол. Ең яқын кішілер бар ол, әтияне туғаннар. Ең матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Ең яқын кішілер бар ол, әтияне туғаннар. Ең
Aziz kişi yanında Жеңілік таба көңіл Яратқаны ярыңы болғанда Ешіп туярлық түгел Ең яқыны кішілер бар ол Әтияни туғаннар Ең матур жанға яқыны Біз яшәген урамынар Ең яқын кішілер бар ол Әтияни туғаннар Ең матур жанға яқыны Біз яшәген урамынар Ең матур жанға яқыны Біз яшәген урамынар Біз яшәген урамынар Илтида Гусманова бик ныклап яңа концерт программасына әзерләнә. Яңа җырлар туплый, алар белән тамашачылары белән дә уртаклаша. Концертларыгызда уңышлар, тулы заллы тамашачылар теләп калабыз сезгә. Хәзергә сезнең клипны янәдән карап китәбез. Диңгез яры дулкынлыкың йөрәгемә ишек кага күзләреңнән мия җаным тамчы тамчы яшьләр тама без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит ике ярда очрашабыз дулкыннарда без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит ике ярда очрашабыз дулкыннарда
Uçraşabız tek hıyalda Biz bäxetli Jırdağına Mung daryası Aramızda Olgan bizi iki yarda Uçraşabız tek hıyalda Социаль шилтерләрдә кем артыннан күзәтергә яратасың дигән сораштыруда күпчелек кеше Марсель Закиров дип җавап бирделәр. Бу аңлашыла да, яшь танылган җырчы концертларда катнаша, яңа җырлар яздыра, клиплар төшерә. Ярый, сез Марсельнең клибын карый торыгыз, ә мин аның социаль шилтерләрен актарып чыгам. Яшерин хисләр, яшерин сөю Миңа бүләк итте сары күзләр Туктады вакыт, мин тынып калдым Мине әсир итте сихри күзләр Елмаеп син карасаң, аягым сабый сыман Сөюне хисләремне, сизмисең минем хаман Мәхәббәтемне саклыйм, яши йөрәгемдә сер Синең моңлы көйләрең мәңге таңларга әзер Төннәрен илинә йөрәк син дип тибәде Төшләремә киләде Төннәрен илинә йөрәк син дип тибәде Уйларымда көннәрен илинә төшләремә киләде Шагында Эзелеп яна йөрәгемдә ул Елмаеп син карасаң, аягым сабый сыман Сөюне хисләремне, сизмисең минем хаман Мәхәббәтемне саклыйм, яши йөрәгемдә сер Синең моңлы көйләрең мәңге таңларга әзер Төннәрен илинә йөрәк син дип тибәде Уйларымда Төшләремә киләде Төннәрен илинә йөрәк син дип тибәде Уйларымда көннәрен илинә төшләремә киләде Дуслар, иптәшләр, безнең социаль шилтерләргә язылырга онытмагыз. Әле күптән түгел генә шәп бүләкләр уйнаттылар анда. Ә бәлки, әлеге уен конкурсларының чираттагы җиңүчесе сез булырсыз. Шуңа күрә рәхим итегез. Telegram, ВКонтакте, рәсми сайт.
Альбина Келдиярова мәжлесләрдә эшләп йөри. Туйлар, юбилейлар, концертлар һәм башкасы. Кыскасы, җырчының яңалыклары бары тик иҗади яктан. Тамашачыларның күңелләренә кирип алган клипны карау вакыт җитте бит. Ә киләсе тапшыруларда әлеге клипның килеп чыгу тарихын да белербез әле. Әлегә игътибар экраннарга.
Turmuşmadır deyip bile yaşasın, ağırlıkka başını eğmesen, rahmetli bulsan seni yazmışına. Көңілі көгенде янар қияшыңда, қатыны қызның бәхеті хөрмәтте, яратудан азлар мәхәббәтте, ұлы шатлық сүйген ярың болып, ұшар құшты итсе сені талпынып, қатыны қызның бәхеті хөрмәтте, яратудан азлар мәхәббәтте, ұлы шатлық сүйген ярың болып, ұшар құшты итсе сені талпынып. Қатыны қызның бәхеті хөрмәтте, яратудан азлар мәхәббәтте, ұлы шатлық сүйген ярың болып, ұшар құшты итсе сені талпынып. Қатыны қызның бәхеті хөрмәтте, яратудан азлар мәхәббәтте, ұлы шатлық сүйген ярың болып, ұшар құшты итсе сені талпынып. Абсолют жырны ишетергә күп калмады. Тик аңа хәтле барлык резидентларыбызны барлап узабыз. Дашмам, адашмам, бер кайчан адашмам, күзләрем йомсам да юлны саташмам. Яңгырлар, бураннар, җәйләрен тузаннар, каршылык булсын дип әллә тузганнар. Мәхәббәте мәңгелек бер сүзсез, саф хисулы бөек хис үлемсез. Мәхәббәте Худайның бүләге, икәүнең яшерен теләге. Туялмам карап гелсина, туялмам карашыңнан, син миңа язылган бугай Худайым тарафыннан. Туялмам карап гелсина, туялмам карашыңнан, син миңа язылган бугай Худайым тарафыннан. Туған йортны зинһар ташламагыз, әткәй-әнкәйне ялгыз калдырмагыз. Йөрәк яласын биреп кешейткән, якыннарны бер кайчан югалтмагыз. Якын кешеләр бар ул, әтияне туганнар, иң матур җанга як
тавышлы Оксана Мөхәммәдиева сезгә бик шәп сюрприз әзерли. Әлбәттә, иҗади яктан инде. Сөз уңайнан җырчының клибы бу атнада бер баскыч өскә күтәрелде. Алга табада зур җиңүләр көтсен Оксана. Котлыйбыз һәм клибыңны карыйбыз. Җырчыларның яңалыкларын ишеттек, җырлар тыңладык, клиплар карадык. Хәзер инде тыныч күңел белән тапшыруыбызга нукта куяр вакыт. Һәр вакыт, һәр кайда бар, тик яхшы хәбәрләр һәм яңалыклар ишетергә язсын һәрберебезгә. Сезнең белән мин Байбулат булдым. Исән-имин торыгыз.